Ихатасында кош-корт, терлек асраучылар чагыштырмача арзан бәядән ашлык, арпа, борчак сатып алды. Хәләл ит, балык, коз һәм үрдәк түшкәләре, бал, сөт продукцияләре дә ярминкәдә мулдан иде. Чит шәһәр һәм районнардан килгән сәүдәгәрләр кием-салым, шашлык белән сату итте. Бик матур ярминкә оештырылды. Урыны, миңа калса, бик иркен. По периметру урнаштылар менә безнең авыл хуҗалыгы сатучылары да, шулай ук килгән кешеләр дә. Бер биш урында ит сатыла, балык бар, сөт биш урында сатыла. Бик рәхәтләнеп киләбез, бик рәхәтләнеп ял итәбез. Әле рәхәтлек кенә түгел, менә кайткач, өйгә кайткач та рәхәтләнерлек мөмкинлек бар. Каз алдык, ит алдык. Ярминкә бик бай. Алып килгән әйберләре бик матур. Барыгызны да бәйрәм белән, шушылай ярминкәләрдә булып, мул табыннар арасында мул тормышта яшәргә насыйп булсын. Мин ярмаркага һәрвакыт чыгам. Үзем әзерләгән әйберләр, продукцияләр белән. Әле менә мәтрүшкә сорыйлар, инде бетеп бара. Ак, носкилар бәйләдем күп иттереп, үлән чәйләре алып чыктым. Ярминкәнең яңа җирдә үткәрелүенә халык сөенеп туя алмады. Яшьлек спорт комплексы территориясендә оештырылган чараның халыкка уңайлы булуы чыннан да бәхәссез иде. Бик матур урынга көйләгәннәр ярминкәне. Көне дә бик матур. Бу ярминкәне көтеп алдым инде. Менә ит кирәк иде, итләр дә бик матур. Шуларны алып, баеп кайтып китәм, Алла боерса. Мондый ярминкәләр булып торсын, ил-көннәребез тыныч булсын, исән-сау куанып сөенеп яшәргә язсын. Ярмаркалар бик матур, бик күңелле итеп оештырылган. Монда оештыруына бигрәк тә сөенәбез. Халык электән шушында базарга йөреп өйрәнгән. Бик күңелле, бик матур йортлар күренеп тора, Мөслимнең матурлыгы күренеп тора. Кем матур, кешеләр күп, бөтен нәрсә алып чыккан халык, шул хәтле матур. Рәхмәт оештыручыларга, бик матур көн. Авыл җирлекләре, район үзәге балалар бакчалары, мәктәпләр кунакларны сыйлы табыннар белән каршы алды. Кайнар коймак, төрле чәй тәм-томнары белән сыгылып торган өстәлләрдә кайнар пар чыгарып, самовар кайнап утырды. Балалар өчен оештырылган капчык киеп йөгерү, аркан тарту, хоккей уеннарын өлкәннәр дә кызыгып күзәтте. Бәйрәм чарасын район үзешчәннәре чыгышы, районыбызның фольклор ансамбльләре дә бизәде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.